Туры эфирде сейшәмбе көн яңалыклары исәнмесез. Студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Разворотта басып тұрайым. Қор жауа, құяш шыққан. Мә орта келіп кірділер инде. Шоллы халкын корлы бураннар сыны машина йөртүчеләргә юлларда үзләрен ничек тотарга хәбәрчебез ачыклады. Эшмәкәргә шәһәрдәге көн күреш калдыкларын сатып алырга тәкъдим итәләр. Бизнес исә киресенчә аларны эшкәрткән өчен тарифлар билгеләүне сорыйм. Бер ай эшләү дәверендә яңа завод нинди нәтиҗәгә килгән? Һәрбер кызның гомерендә мин уйлыйм, булырга тиеш андый конкурс. Шаллы кызлары Вероника Лазарева һәм Эльза Мөхәммәтова Татарстанның энҗе бөртеге 2016 бәйгесенә әзерләнә. Республика халкын нинди номер белән шаккатырлар, хәбәрчебез күреп кайтты. Зыян күрүчеләр үзләре каракларны котырта. Бүген Эчке эшләр идарәсендә ел дәвамында урлау буенча җинаятьләрнең ачыклануыннан нәтиҗәләр чыгардылар. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Кыш җитү белән бакчачылык ширкәтләре бушап калган бу караклар өчен менә дигән мөмкинлек. Алар өчен шлагбаум, каравылчы, видео күзәтү җайланмалары да киртә түгел. Караклар беркемне аямый, хәтта полиция хезмәткәрләрендә. Ко мне тоже залезали, я уже не буду. Минем бакчадагы йортка да керделәр. Пластик тәрәзәне салдырганнар, пычак, балта ише предметлар, азык-төлек юкка чыкты. Мин үзем гаепле. Автомобильләрдән урлашу буенча шәһәрдә ел дәвамында 108 җинаять эше кузгатылган. Машинадан урланган ире сумма 200 мең сум. Бу законсыз шөгыль яшүсмерләр күңеленә дә хуш килгән. Еш кына шәһәрдәшләр үзләре караклар күзен кызыктырырлык предметларны машиналарында калдыра. 27-й комплекс. Тоже женщина приехала в садик за ребенком. 27-нче комплекста хатын-кыз бакчага баласын алырга килгән. Сумкасын утыргычта калдырган. Тәрәзәсе караңгы түгел. Карак таш белән паяланып атканда сумканы урлап киткән. Гадәттә наркотик кулланучылар кеше әйберенә кызыга. Гомумән алганда статистика сөендерә. Урлашулар саны кимегән, әмма урлашучылар арасында күбрәк яшьләр очрый башлаган. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шоллыда буран котыра, коммуналчылар иртәдән бирле кулларына көрәк алды. Шәһәр урамнарында 70 берәмлектән артык техника тәүлек дәвамында эшли. Һава торышының көйсезләнүе нинди уңайсызлыклар тудырды, хәбәрчебез материалында. Шаллыда тәүлектән артык кар ява, иртәдән бирле проспектларны техника чистарта, әмма өлгерә алмый. Бер туктаусыз яуган кар һәм бозлы юллар беренче автомобиль юлындагы аварияга сәбәпче булды. Бирдә бер юлы 2 КАМАЗ, газель һәм җиңел автомобиль бәрелеште. Бәхеткә җәрәхәтләнүчеләр юк. Разворотта басып тұрайым. Қор жауа, құяш шыққан. Мә орта келіп кірділер инде. Кечкенә хәлакәтләр күп булды. Юхиди инспекторлары мондый көнне юлларда аеруча да игътибарлы булырга кирәк ди. В связи с ухудшением погодных условий госавтоинспекция города Набережные Челны напоминает водителям о правилах дорожного движения, то есть соблюдение скоростного режима, соблюдение дистанции до впереди движущих транспортных средств и также быть предельно внимательным при подъезде к пешеходному переходу. Һава торышы аркасында күбесе эшкә таксида яки җәмәгать транспортында барып җитте. Урам себерүчеләр иртәдән үк эшкә чыкса да, төшкә кадәр яңадан кар көртләре пәйда булды. По тротуару можно, а так-то сугробы же. Машины даже буксуют. Уже машины ходят и в ту сторону, и в обратную сторону. Вот одна за другой прямо машины шли. Чистили дорогу прямо до этого, до самого асфальта. Вроде работают. Ужасно тяжело. Дороги чищены, тротуары. Пока еще нет. Мы с утра ездили, я вообще устала. Буран булса да шәһәр ара юллар ябылмады. Бигеш аэропорты да гадәти режимда эшләде. Самолетларны очыш алдыннан махсус реагентлар белән эшкәрттеләр. Состояние полосы великолепное, сцепление 0,55. Рейсы не задерживаются, все идет по расписанию. Надеюсь, до конца сегодняшней смены и в течение ночи отмен не будет и задержек рейса. Погода неустойчивая, очень сильный ветер. Но ветер по полосе, и мы готовы принимать все рейсы. Синоптиклар белдерүенчә, мондый һава торышы берничә көн сакланачак. Коммуналчылар шәһәрдәшләргә машиналарын ишек алларында һәм кар чистарту техникасы юлында калдырмаска куша. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Сергей Вильданов, яңалыклар. Нәрсә җитештергәнне әйтә алмыйбыз, шулай да яхшы яна. Шаллыда көн күреш калдыкларын эшкәртүче экокомплекс эшли башлаганга 1 айдан артык вакыт узды. Канализация калдыкларыннан биокүмер һәм башка ягулык җитештерәләр. Бензин, солярка, керосинма, моны лаборатория анализлары күрсәтәчәк. Чимал җитәрлек. Шәһәр өчен дә файдасы зур, әмма бизнес вәкилләренең эше шума гына бармый.
Шалысу каналынан жиылган лем кырлары шәһәр читендә Кама автобазары артында урнашкан. Калдыклар 100 гектар җирне били. Еллар дәвамында ул табигый ысул белән юкка чыгарга тиеш булса да, бирдә 1 200 000 куб метр лем җыелган. Җил көньяктан исә шәһәргә начар ис тарала. Уникаль проект ярдәмендә әлеге калдыкларны эшкәртү комплексы эшли башлады. Шалы тәҗрибәсе белән Фәннәр академиясе да кызыксынган. Позволит городу решить. Бу Шалыдагы тулы бер проблемалар комплексын хәл итәргә булышачак. Начар истән алып полигон мәйданын бушатуга, энергия белән тәэмин итүгә кадәр. Әгәр завод электр энергиясын җитештерсә, аны теләсә кая кулланып була. Хәзер безнең бурыч завод эшчәнлеген пиролиз газына көйләү. Шәһәрдә әлеге проектның файдасын бәяләп бетермиләр дә җитештерүчеләр. Германиядә лем калдыкларын эшкәрткән өчен эшмәкәрләргә акча түлиләр. 1 тонна көнкүреш калдыгын кабул иткән өчен аларга 80 евродан алып 500 еврога кадәр акча бирәләр. У нас это выгодно. Бездә моның белән шөгыльләнү керемле. Инвесторлар мондый эшкәртү җайланмалары төзү өчен акча жәлләми. Эшкәрткәч биокүмер алабыз. Аны ашлама буларак кулланабыз. Шалыда исә акча җитештергән продукцияны урнаштыргач кына керәчәк. Өстәвенә чималны кулланган өчен эшмәкәрнең үзеннән акча сораганнар. Булай да бурычка баттым ди гамәлгә куючы. Салым буенча да ташламалар юк. Бу исә инвесторларны куркыта. Хочу прославить нашу республику, хочу сделать набережные Челны впереди планеты. Я это и делаю, я это не сомневаюсь, за этого я и затащил всех своих партнеров сюда. Это реальные люди, люди бизнеса, которые готовы вкладывать это. И вкладывают огромные деньги, согласитесь. Где бы сейчас город искал бы миллиард, который мы тратим здесь? Ну где бы он его нашел? Әлеге заводта 25 эш урыны киләчәктә аларның санын тагы да арттырачаклар. Алга таба комплекста көнкүреш калдыкларын гына түгел, тавык тизәгендә эшкәртергә ниятлиләр. Здесь также мы еще проводим. Без тәҗрибәләр уздырабыз. Составында углерод булган тавык тизәгендә агач җитештерү калдыкларын да эшкәртә алабыз. Безгә Төркиядән тәҗрибә уртаклашырга килделәр. Хәзер оешма алдынгы үстерелешле территория резиденты булырга әзерләнә. Завод елына 100 тонна энергия чыганагы җитештерә ала. Бу исә энергиягә булган тарифларны саклап калырга ярдәм итәр җитештерүчеләр. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Казанда булса, бәлки шәһәр бизнесменының проблемасын бүген үк хәл итәрләр иде. Бүген баш калада президент каршында эшмәкәрләр советының чираттагы утырышы булды. Биредә Чаллы эшмәкәрләре дә Наил Мәхтиев та катнашты. Статистика буенча хакимият белән сорауларны хәл иткәндә һәр икенче эшмәкәр проблемага юлыган. Нәкъ шуның өчен президент катнашында очрашулар узам. Бүген ир сәүдә үзәкләре һәм фермерлар арасында хезмәттәшлек, экология министрлыгы белән документларны раслау сораулары каралды. Шәхси медицина хезмәтләре күрсәтүчеләр тиешле медицина иминиятләштерү полисы буенча халыкны дәваларга теләк белдерде. Рөстәм Миңнеханов бу идеяны хуплады һәм хезмәттәшлек итүнең махсус системасын булдырырга кушты. Мы должны, наоборот, поощрять или говорить вот предпринимателю. Вот если бы ты пошел вот сюда, у тебя было бы столько... В начале проекта мы могли бы давать некие гарантии, вот ты получишь такой-то госзаказ. То есть не просто вот там с улицы, а вот мы комплексно бы занимались системой здравоохранения республики. Это было бы намного полезно. Коммуналь хезмәтләр өчен түләүләрне тоткарласаң, субсидияләрсез каласың. Халыкка матди ярдәм күрсәтү белгечләре яңа ел бәйрәмнәре алдыннан бурычларны җыймаска куша. Норматив актлар нигезендә 2 ай дәвамында торак коммуналь хезмәтләр өчен түләүләр башкарылмаса, субсидиялар туктатыла. Карар нигезендә алар 1 ай эчендә бурычларны түләп бетерергә тиеш. Белгечләр түләмичә торуның сәбәпләре җитди дип тапса гына, субсидияләрне бирү яңартыла. Субсидия льготы на оплату жилищно-коммунальных услуг, которые предоставляются некоторым льготным категориям граждан, также должны оплачивать своевременно свои коммунальные услуги, расходы на коммунальные услуги. И в случае неуплаты 3 месяцев коммунальных услуг, жилищно-коммунальных услуг, субсидия льготы также приостанавливается. Но здесь идет как бы приоритет для этих категорий, то есть в случае полного погашения задолженности субсидия льготы возвращается с момента прекращения. Яңа елга 1 айдан әзрәк вакыт калып барам. Бүләкләр алу турында уйланырга вакыт. Сыйфатлы пуховиклар һәм матур туннарны каян табарга? Киләсе сюжетта. Жылы уңайлы һәм матур өс киемем. Зима кибетендә яңа елга кадәр арзан бәягә соңгы сатып алу мөмкинлеге. Шешке туннарның яңа коллекциясе дә кайткан. Кайры туннарга сез 60%-ка кадәр ташлама, мутон туннарны 2 тапкыр арзанрак бәягә сатып алырга мөмкин. Аннан тыш күңелгә хуш килерлек бонуслар да каралган. Мәсәлән, шешке яисә мутон тун сатып алган очракта баш киеме һәм пуховик бүләккә. Я пришла в магазин «Зима», хотела подобрать для себя норковую шубу. Оказывается, здесь проходит акция. Я подобрала для себя такую замечательную
замечательную модель, а шапку я получила в подарок. Решила перед Новым годом себя порадовать. Пришла в магазин «Зима», выбрала себе великолепную шубку и получила вот такой пуховик в подарок. Зима кибеті бүтін ғойләні кендірерге әзір. Хотын қызлар мехге есе қойрытын олған ұшырақта, ерлер де бош қол білен кете алмас. Сатушы консультантлар ердем итерге әзір. Үз киімлерінің 36-дан 72-ге қадар барлық үлшәмләре тәқдим етілі. Матур һәм жылы үз киімін сатып алырға ашығығысы Зима кибеті Палитра сәуді өзәгінің 3-ші қатында орнашқан. Шалы қызлары Вероника Лазарева һәм Эльза Мөхәммәтова Татарстанның инжи бөртеге 2016 республика конкурсында катнашачаклар. Сәламәтлекләре шикле хатын кызлары өчен мондый матурлык бәйгесе быел 3-нче мәртәбә үткәрелә. Вероника белән Эльзага 8 конкурсант белән көч сынашырга туры киләчәк. Кыю туташлар башкаланы нинди номер белән шакатырга тели? Бу хакта безнең хәбәрчебез Рима Әхмәтовадан. Синтезаторда Вероника Лазарева. Ул конкурста Титаник җырын башкарачак. Биюче кызлар 13-нче сәнгать мәктәбенең Агыйдел хореография коллективы. Бүген соңгы репетиция. Иртәгә туташлар Казанга Татарстанның инжи бөртеге бәйгесенә китә. Икенче конкурсант Эльза Мөхәммәтова сәнгать итеп шигырь укырга әзерләнгән. Я шелест ветра, я морской прибой, я солнце луч и чья-нибудь надежда, я яркий путеводный огонек, я лепесток цветка на стебле нежном. Хәзер кызлар әти-әниләре белән бергә журналистларның сорауларына җавап бирәләр. Алар бик ачык, мөлаем, кыю, үз-үзләренә ышанычлары зур. В жизни каждой девушки, неважно, с ограниченными возможностями или нет, должен быть хотя бы один конкурс красоты, но должен быть обязательно. Нам повезло, нам предоставили такую возможность. Я хочу выложиться на все 100 в этом конкурсе и получить как можно больше удовольствия, впечатлений, привести в Набережные Челны только хорошие впечатления и всех обрадовать. Вероника хәзер 19 яшь. Ул өйдә яхшы белем алган. Музыкадан тыш рәсем ясарга ярата, хыяллары якты. Мондый ихтыяр кеше булганда кыз һичшиксез максатына ирешер. Ә Эльза Кояшка тернәкләндерү үзәгендә укыган. Хәзер югары белемгә ия. Ул педагог, психолог. Хәзер иң зур теләгем минем бу специальность буенча эшкә керергә, эш табарга, бик теләп эшләр идем ул эштә. Минем кыз ул бик укырга ярата. Матур киенергә ярата, кыз кеше буларак. Мин аның белән горурланам, потому что институт бетерде ул. Авыр булса да әтисе белән йөрттек без аны Елабугага. Татарстанның инжи бөртеге конкурсы 9 декабрь көнне Казанда үтә. Аңа кадәр кызлар актерлык һәм сәхнә осталыгы дәресләре алачак, номерларны шомарту өстендә эшләячәк. Аларны кызыклы очрашулар, яңа дуслар, яңа уфыклар көтә. Без аларга уңышлар телибез. Рима Әхмәтова, Сергей Эльданов, яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, юлларда сак булыгыз.